Кыш бабай ярышы призына ярышларда катнашучы көрәшчеләр парады әзер. Парадны судья Вәлиев әзерләде. Бу ярышларның төп максаты, киләчәккә перспективалы яшь Актанышның батырларын билгеләү. Күреп торасыз, Актаныш инде ул бик күп легендар көрәшчеләр биргән җирлек. Әнә Искәндәр басып тора әнә, Мортазин, Раббани басып тора әнә. Рәсәй чемпионнары, мастера спорта, әнә шул абыйларыгыз кебек. Сезнең белән дә горурланырга язсын киләчәктә. Актанышның горурлыклары болар, әйдә кул чабыйлар. Нидәй, нидәй егетләр биргән, ә моңа хәтле әле күпме егетләр биргән. Сез алардан киммени? Менә шу, шулар кебек тырыш булсагыз, шөгыльләнсәгез, сез дә Рәсәй чемпионы да буласыз. Дөнья чемпионы да буласыз, Алла бирсә, менә сезнең киләчәк ничек булырга тиеш. Шуңа күрә травма алмагыз, самый главный, алай залда әйбәт, җылы, температура бар, разминка ясагыз, матур итеп көрәш алымнары күрсәтегез. Иртәгә, Алла бирсә, бүләкләргә киләм үзем. Олы-олы призларны тапшырырга, шуңа күрә уңышлар сезгә. Чын күңелдән котлыйм. Менә без котлап китер өчен тагын сәнгате бирәбез менә. Бездә күптән түгел генә чемпионат Татарстаны булды. Һәм инде анда безнең Актаныш командасы составында менә шушы ике егетебез чыгыш ясады. 60 килограмм үлчәү авырлыгында безнең Раббани Нургалиев бронза призер. Һәм 90 килограммда Фарис Музин шулай ук өченче урында булды. Рәхмәт, егетләр! Кышлауга микрофон бирүче юк. Микрофон янына үзегез килегез әйдә. Рәхмәт, рәхмәт, хөрмәтле актанышлар, кадерле безнең нәни көрәшчеләр, батырлар. Елда менә шулай матур иттереп безнең Актаныш җирлегендә минем призга, Кышлыбай призына бик көч итеп безнең милли көрәш буенча ярышлар үтә. Һәм инде безнең җирлегебез, Актаныш җирлеге ул бик батыр күп егетләр үстереп биргән татарча көрәшкә җирлек, шуңа бик нык сөенәм. Менә шушы кыш көне каникулларда Кыш бабай призына башланып китә дә, һәм инде безнең көрәшчеләребез чыныгып, Сабантуй мәйданнарында Татарстан, Россия, дөнья чемпионнарына булып әйләнеп бетәләр. Кадерле яшь көрәшчеләр, сезне, хөрмәтле безнең аларның остазлары, әти-әниләр, чын күңелдән сезне тагы бер тапкыр өр-яңа 2021 нче елда котлыйм, уңышлар телим һәм инде бүгенге көрәш бик матур булып, көчлеләр җиңеп, Тагы да тагы матур үрләр, яңа ярышлар сезгә. Яңа еллар белән сезне, балалар! Рәхмәт, Кыш бабай, рәхмәт. Актаныш районы Көрәш федерациясе кубогына һәм Кыш бабай призы на үтүче ярышлар ачык дип белдерелә. Парад, вольно разойтись!